Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Руслан Харисов. Алга таба кайбер темалар турында. Фонтаннар җитәрлек, әмма суы юк. Ни өчен эссе көннәрдә алар янында ял итеп булмый? Бюджет урыннары арткан, уку бәясе шул ук калган. Югары уку йортлары абитуриентлардан документлар кабул итә. Чаллыда коронавирус белән йогышлануның яңа очраклары 2 көн рәттән ачыкланмады. Татарстанда тәүлек эчендә 32 кеше COVID-19 белән зарарланган. Иң күбе башкалабыз Казанда 20 авыру очрагы. Республикада пандемия башыннан бирле барлыгы 5093 татарстанлы коронавирус белән авырды. 3948 кеше сәламәтләнгән, шул исәптән 32се узган тәүлектә. Чаллыда барлыгы 765 шәһәрдәшебезгә COVID-19 диагнозы куелды. 2020 елгы декларация кампаниясы охырына якынлаша. Физик затларга 30 июльдән дә соңга калмыйча 2019 елда алынган керемнәр турында хисап тотарга кирәк. Исегезгә төшерәбез. 3 НДФЛ декларациясын милектәге мөлкәтне сатуда минималь вакытта кимрәк керем алган очракта күчемсез милекне, транспорт чараларын, акцияләрне физик затлардан өлеш алганда, лотереяда откан очракта, Россиядән читтә булган чыганаклардан табыш алганда тапшырырга кирәк. 2019 елда алынган табышларны шулай ук шәхси эшмәкәрләргә, нотариусларга, шәхси практик белән шөгыльләнүче адвокатларга, адвокатлар кабинетларын гамәлгә куйган адвокатларга һәм шәхси практика белән шөгыльләнүче башка затларга декларацияләргә кирәк. 1 августтан 65 яшьтән өлкәнрәк эшләүче гражданнарның пенсияләре артачак. Бу иминiyet кертемнәрен яңадан исәпләү белән бәйле. Түзәтмәләр автомат рәвештә башкарыла. Өстәмә сумма үз чиратында эш бирүче тарафыннан түләнгән иминiyet взнослары суммасына, шулай ук хезмәт хакы дәрәҗәсенә бәйле пенсия баллары саныннан саналачак. Ел саен пенсияләр 3 балдан да артмаска мөмкин, дип хәбәр ителә пенсия фондында. Быел бал 93 сум тора. Димәк, максималь өстәмә 279 сум тәшкил итәчәк. Әлеге артулар Чаллыда яшәүче 40 меңнән артык кешегә кагылачак. Электрон табло, видео күзәтү камералары, юл йөрү өчен түләү системасы. Бу яңа микроавтобусларның өстәмә опцияләренең бер өлеше генә. Безнең төшерү төркеме яңа автобусның презентациясендә булып, шәһәрдәшләребез өчен тудырылган уңайлыкларны карады. Электрон табло Зомача микроавтобустагы өстенлекләрнең берсе, ул киләсе тукталышның исемен күрергә һәм ишетергә мөмкинлек бирә. Мондый микроавтобус 22 кешегә исәпләнгән. Салонда аз хәрәкәтләнүче төркемнәр өчен пандус һәм 3 уңайлы утыргыч каралган. Пассажирлар ташу предприятиясе генераль директоры сүзләренә караганда, мондый микроавтобусны көтү интервалы 3-4 минут. Бу зур автобус көткәннән 4 тапкыр тизрәк диярлек. Данный автомобиль снабжен задней подвеской пневмоподушка, то есть то, что подкидывает пассажиров, сидящих в салоне на так называемых искусственных неровностях, то данная машина проходит очень мягко. Также мы снабдили данный автомобиль 2 камерами, одна вперед, другая в салон. То есть завтра придет монитор, мы установим. Водитель будет видеть все, что творится в салоне. Пассажирлар юл йөрү өчен акчалата да транспорт картасы ярдәмендә дә түли алачак. Шулай ук микроавтобусларда электрон системасы урнаштырылачак. Аның ярдәмендә смартфон яки электрон сәгать ярдәмендә түләү мөмкинлек булачак. С помощью обыкновенного смартфона принять оплату как наличными, так банковской картой, так и телефон к телефону. С помощью своего смартфона. Далее. Платеж идет в онлайн-кассу, которая стоит в офисе, и также она быстро связывается с ФНС, и тут же на экране смартфона возникает QR-код, по которому можно этот чек сразу просмотреть. Либо идет отсылка в принтер, если кому-то из пассажиров нужно, чтобы был бумажный чек. 35-нче маршрутка микроавтобусны тест режимында дүшәмбе көнне үк эшләтеп җибәрергә планлаштыралар. Әгәр шәһәрдәшләр өстенлекләрне бәяләсәләр, микроавтобуслар шәһәрдә даими нигездә эшли башлаячак. Лилия Гатина, Диана Мулярова, Сергей Кищенко, яңалыклар. Булачак студентлар югары уку йортларына документлар тапшыралар. Әмма быел кабул итү кампаниясы башка бик күп нәрсәләр кебек үк үзенчәлекле форматта уза. Документлар дистанцион режимда гына кабул ителә. Шәһәр вузларында бюджет урыннары саны, популяр юнәлешләр һәм кабул итү кампанияләренең эш турында тулырак мәгълүмат Эльвина Андрова материалында.
Быйыл Казан федераль университетінің Шоллы институтында бюджет урыннары соны артты. 2020 елда 945 абитуриент бұл куйыртында бушлай білім алырға мөмкин. 2019 елда бюджет урыннары 40-ка кимирәк булган. Әмінә түләүле урыннарда уку бәйсе узган ел белән чагыштырганда үзгәрмәде. Документлар бирү өчен абитуриентларга вуз сайтында махсус порталга кирергә кирәк. Через этот портал можно подать заявление, причем там заявление распечатывается, подписывается, сканируется, это приравнивается к тому, что абитуриент пришел и лично подал данное заявление. То же самое и с оригиналом. То есть, если раньше нужно было для зачисления на бюджет подать оригинал документа об образовании, сейчас он заменяется согласием на зачисление на высшем образовании и уведомление о зачислении на среднем профессиональном образовании. Быйыл Йоршолы педагогия университетында уку бәясе узган ел дәрәҗәсендә калган. Популяр юнәлешләр булып мәктәпкәчә белем бирү, чит тел, математика һәм гамәли информатика тора. Документлар тапшыру белән кыенлыклар килеп чыккан очракта университетта консультация үзәге эшли. Анда теркәлергә һәм кирәкле кәгазьләрне электрон рәвештә җибәрергә ярдәм итәләр. Безнең университетта быел бюджет урыннары былтыргы ел белән чагыштырсаң 60-ка күбрәк. Быел 550, былтыр 491 иде. На сайте есть личный кабинет, в котором абитуриент может зарегистрироваться и пройти по ссылке, загрузив все необходимые документы. Казан авиатүзелеш институтының Шоллы филиалында да бюджет урыннары арткан. Алар быйыл 30-га күбрәк. Уку бәясе узган ел дәрәҗәсендә сакланган. Техник юнәлештәге студентларга уку өчен елына 44 меңгә якын акча түләргә кирәк булачак. Икътисади юнәлешләр 47 мең сумга якын тора. Институтның җаваплы секретаре урынбасары сүзләренә караганда, документларны дистанцион кабул итү вуз хезмәткәрләренә кыенлык китерми. Сложности возникают, скорее всего, больше у абитуриентов, так как для них это больше ново, да, и если они только вчера шагнули, скажем так, со школьной скамьи, понятное дело, что какие-то термины их смущают, да, и приходится обосновывать им, расшифровывать как раз таки эти термины. Шоллы вузларында кіру имтиханнарын тапшыру дистанцион рәвештә оештырылачак. Аларны күллияттән, техникумнан яки башка югары уку йортыннан соң укырга керүчеләр бирә. Эльвина Андрова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Фонтаннар шәһәрнең бизәге булып тора һәм иссе һава шартларында халыкны җәлеп итә. Әмма хәзер иң иссе көннәрдә Шоллы фонтаннарының кайберләре эшләми. Фонтаннар ни өчен эшләми һәм аларны чистарту эше ничек алып барыла, безнең төшерү төркеме белеп кайтты. Тукай яр буендагы коры фонтанның эшләгәнен күреп булмады. Мәдәният һәм ял парк идарәсе хезмәткәрләре сүзләренә караганда, фонтанны чистарту даими үткәрелә, суны аена 2 тапкыр алыштыралар. Азатлык мәйданында фонтандагы суны айга 2 тапкыр алыштыралар. Моннан тыш участокта 11 хезмәткәр беркетелгән. Алар көн саен мәйданны һәм фонтанның чисталыгын күзәтәләр. Хәзерге вакытта су конструкциясе эшләми, бердә профилактика эшләре алып барыла. Аларны 15 июльгә кадәр тамамларга планлаштыралар. Это также связано с техническим обслуживанием, потому что их надо, во-первых, они придуманы, современные фонтаны, они очень тяжелые в обслуживании, в эксплуатации. Почему? Потому что они рассчитаны, чтобы человек ходил по чаше фонтана, непосредственно контакт был с водой. И из-за этого человек, когда с грязными ногами, все равно в обуви у нас грязь есть, заходит туда, это все смывается туда, и идет накопление ила, грязи, песка. Энтузиастлар бульварында да фонтан эшли, әмма су пычрак, шулай да кайберәүләр анда хәтта аякларын да чулатып ала. Фонтан для чего нужен? Для красоты, чтобы не купаться. Купаться надо на пляже. Вот. А тут побольше бы, желательно, конечно, чтобы они повыше были и воздух от них шел. Фонтаннарда куйынган өчен штрафлар каралмаган, әмма шуны истә тотарга кирәк. Аларда суны хлорламыйлар һәм дезинфекцияләмиләр. Табиблар сүзләренә караганда, фонтаннарда куйыну төрле инфекцияләр белән куркыныч. Шуңа күрә балаларга моның бассейн түгеллеген аңлатырга кирәк. Лилия Гатина, Диана Малярова, Сергей Кищенко, Яңалыклар. Шоллы картиналар галереясында югары басма 2020 халыкара күргәзмәсенә әзерлек бара. Проект зур аудиторияны җәлеп итүгә, график сәнгатенең әһәмиятен көчәйтүгә, шулай ук бөтен дөнья рәссамнарының төрле мөмкинлекләрен ачуга юнәлтелгән. Безнең төшерү төркеме галереяда булып әзерлек процессын карады. Басма графика рәссамга үз эшенең оригиналы күчермәләрен булдырырга мөмкинлек бирә торган иҗади процесс. Берничә экземпляр булдыру мөмкинлеге зур өстенлек булып тора. Тик аларны бары тик күчермәләр дип атау кыен, чөнки рәссам иҗат процессы белән үзе идарә итә. Югары басма 2020 проекты дөньяның төрле почмакларыннан килгән рәссамнарга ачылырга ярдәм итә. На данный проект откликнулось более 150 художников из более 20 стран. И мы увидели, то есть работы приходят к нам,
постепенно по почте. И мы видим, какое разнообразие вообще представлено и творческих работ, и творческих видений художника. Естественно, что мы видим и материалы, которые используют художники, самые разнообразные. Шәһәрнең картиналар галереясына 300-дән артык эш җибәрелгән, һәрберсе башкару техникасы белән аерылып тора. Күпчелек эшләр гравюрлар өчен махсус кәгазьдә ясалган, шулай ук крафт, хәтта иске совет абойлары кәгазендә эшләнгән. Хәзерге вакытта галерея хезмәткәрләре эшне төрү, бизәү һәм архивлаштыру белән шөгыльләнәләр. Аннары аларны саклауга җибәрәчәкләр. Эш бик четерекле, ди белгечләр. На каждую картину будет заводиться определенная карточка, получается, где будет название, техника, чем выполнено, каким материалом. Вот сейчас этим занимается вся картинная галерея, можно сказать, каждый сотрудник вникает, потому что работ очень много. Мондай масштаблы проектны бина стеналарында яшерәсе килми. Сәнгать әсәрләрен бөтен Татарстан халкы карый алсын өчен күчмә күргәзмә оештыруга планлаштыралар. Эльвина Андрова, Диана Малярова, Сергей Кищенко, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. У вас есть уникальный шанс выгодно инвестировать денежные средства в недвижимость, купив земельный участок в коттеджном поселке Гренландия. Коттеджный поселок находится вблизи национального парка Нижняя Кама. Реализовано более 20% земельных участков. Телефоны офиса продаж 8 965 609 28 28. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 39 23 23.